Эссе һавада, мин суда коенам, йөзәм, чәчрәтәм, уйныйм, чумам, башым белән суны сөзәм. Шул рәвешкә бер сәгать ярым кадәрле уйнагач, инде шаять бер сәгатьсез тирләмәм дип уйлагач, йөгереп чыктым судан, тиз-тиз киендем өс-башым. Куркам үзем әллә нидән, юк янымда юлдашым. Бервакыт, китәм дигәндә, төште күзем басмага. Карасам, бер куркыныч хатын утыра басмада. Көнгә каршы ялтырый кулындагы алтын тарак. Шул тарак белән утыра, тузгыган сачын тарап. Тын да алмыйча гына торам, куркып кына тешне кысып, шунда яр буендагы агачларга посып, чәчләрен үргәч тарап, сикерде төште суга ул. Чумды да китте, тәмам юк булды күздән шунда ул. Инде мин әкрен генә килдем басмага. Җен оныткан ахры, калган тарагы.